Сәлем, дусларым. Бүгін сіздің білән мен Лилия апағыз. Хәмзилә, сәлем. Дусларым, біз бүгін менә шундый матур көндәлек тышлыгы ясыйшакбыз. Аның кыстыргычы да булачак. Лилия апа, башка китапларга тышлык ясап буламы? Зилә, нәкъ шушлай үтеп китапларга да тышлык ясап була. Башлыйбызмы, дусларым? Башлыйбыз. Тышлык ясар өчен безгә фетр кирәк була. Ленталар, койчы, линейка, ручка яки карандаш һәм җилем пистолеты. Эшебезне башлыйбыз. Башта көндәлекнең размерларын үлчибез. Истә калдырабыз 15 см һәм 11 см. Хәзер фетрдан әлеге размерларны куябыз. Көндәлекнең биеклегенә 15 см-га өстән дә, астан да 1 см өстибез һәм безнең килеп чыга 17 см. Көндәлекнең киңлеген ничек үлчәрбез икән? Көндәлекне куябыз һәм аны ручка белән сызабыз. Зилә, көндәлек безнең ачылган була, шуңа күрә аның уң ягыннан да, сул ягыннан да 4 см өстибез. Хәзер фетрда сызылган туры пычмакны кисәбез. Хәзер безгә бу туры пычмактан инде тышлык ясарга кирәк була. Аның өчен көндәлегебезне куябыз. Тышлыкны тигезләп урнаштырабыз һәм ябыштырасы эзләребезне билгелибез. Җилем пистолеты белән эшләгәндә саклык чараларын үтибез. Бу эшкә әтиегезне яки әниегезне, апагызны, абыегызны чакырсагыз да була. Хәзер кыстыргычны урнаштырабыз. Аның өчен тышлыкка җилем пистолеты белән лентаны ябыштырабыз. Безнең тышлыгыбызның төп өлеше әзер. Хәзер инде без аны бизи башлыйбыз. Тышлыгыбызны бизәр өчен ак фетр алабыз һәм аңа төн тематикасын дәвам итеп ой һәм йолдызлар ясыйбыз. Дусларым, сез ай ягындагы йолдызның исемен беләсезме? Мин беләм, Лилия апа. Бу бит Зөһрә йолдыз. Бу чын әкиятчеләр көндәлеге булып чыкты. Мин монда үземнең әкиятләрне язам.